Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бәла каза, 66 яшьлек хатын-кыз караучысыз калган. Как-нибудь было лучше или отправить ее куда-то в больницу, чтобы она полечилась, где-то что-то, или что-то, чтобы кто-то откликнулся на этот вызов. Бөгелмә җитәкчелеге журналистлар белән очрашты. Максат күләгәдән чыгу. Бу безнең беренче очрашуыбыз, һәм шуны әйтәм, мондый очрашулар кирәк, сораулар күп булыр дип уйлыйм. Цигун дәресләре. Кытай гимнастикасы буенча профсоюз инициативасы йөзләгән кешене берләштерә. 3 елдан артык практика белән цигун белән шөгыльләнәм. Һәм аның файдасын бөтен яктан күрәм. Татарстанның Иш районында кытыру авыруы буенча карантин кертелгән. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов Алабуга, Зәй һәм Сарман районнарында кытыру авырулары очраклары раслану сәбәпле карантин чаралары кертү турында указга кул куйган. Инфекцияның таралуы конкрет торак пунктларда теркәлгән. Күрше Сарман районында бу Илексаз һәм Шукмарлы авыл җирлекләренә кагыла. Түлке әйттірем менә монда гына шуннан турыстан төшеп, сен менә җир бу мен. Biz bundan gün sayı varandağın tıkan korkutup yöredik. Korap travusın ha. Mılay ettirip tülkü rahattan verinde 3 gün yattu onda. Bir silkim bir şey. Silkineyin, çığa, tura. Onu koyadır varıp katıyatından da. Gel açtırmağından. Әнвәр Әхмәтшин Сарман районы Шукмарлы авылы кешесе төркілерінің көплегенә иеленгән. Күрше урамда йөргән урман кунагын ул да, авылдашлар да куркыткалап караган, шулайда нәтиҗәсе булмаган. Форзабы тәләнтеге сотларын. Шуннан оның не жолда бар әлі? Шун түлкі жолда. Шуннан түше, біз қалабыз, ұлтығынан шеп кете, тігуранға. Мен шолайын дұл. Шукмарлы авыл җирлеге территориясендә йырткычлар саны җайга салу чаралары вакытында атып үтерелгән төлкеләрнең берсендә кытыру авыруы шулай раслана. Шуннан соң биредә кичекмәстән карантин игълан ителә. Мы установили здесь, определили эпизотический очаг и неблагополучный пункт. Эпизотическим очагом определили... Шукмарлы авылында без ветеринария чаралары уздырдык. Анда авыруларга сизгер саналган барлык мал-туарга вакцина ясадык. Монда мөгезләре терлек, этмәчеләр, сарыклар керә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән берлектә җыелышлар уздырдык, халык белән сөйләшеп, вазгыятьне аңлаттык, саклык чаралары турында сөйләдек. Мы провели полный ветеринарное мероприятие. Там полностью вакцинировали всех восприимчивых животных. Сюда сошли коровы, крыс, собаки, кошки, овцы. Все восприимчивые животные были полностью вакцинированы. Провели КЧС, собрали собрание, поговорили с народом, объяснили ситуацию о мере предосторожности с обращениями с животными, как себя вести. Кытыру авыру үлем белән тамамланучы кискен йогышлы авыру. Вирус авыру хайванның төкереге аша ешрак тешләгән очракта яга. Ул кеше өчен дә куркыныч. Авыру кыргый хайваннардан да, йорт хайваннарыннан да күчәргә мөмкин. Кыргый хайван кешедән курыкмыйча аңа якынлаша икән, бу аның гадәти булмаган торышы санала. Димәк, сак булырга кирәк дип белгечләр. Андый очракка тап булсагыз, кичекмәстән җирле үзидарә советына яки ветеринар берләшмәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Күрше районда игълан ителгән карантин шикләнелүче соңгы мал юк китергәннән соң 2 ай узгачта гамәлдән чыгарылачак. Рәдифә Нгманова, Альбина Хлюлина, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген иртән безнең телекомпаниягә Әлмәттә яшәүче Ират авыр тормыш хәлендә калган бер хатын-кызга ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Хатын-кыз авыру, йөри алмый һәм аның янында билгеле булганча беркемдә юк. Безнең төшерү төркеме күрсәтелгән адреска юл тотты. Вәзгыятьне Асу Әхмәтҗанова ачыкларга тырышты.
Билгеле булганча, әлеге ханым Тукай урамы 27-нче йортта яши. Килеп җитеп, бу апаның фатирын ачуга маскасыз керү мөмкин түгеллеге аңлашылды. Тын алмаслык сосы ис бөтен подъездга таралган. Санитар нормаларга туры килми торган пычрак. Ялгыз хатын-кыз 2 ел инде шушы шартларда яши. Таныш хатыны өчен борчылган Игорьдан менә нәрсәләр мәгълүм булды. Она была нормальной женщиной. Все было хорошо. Ул нормаль хатын иде, барысы да яхшы иде. Тора бара ул менә шулай юкка чыга башлады. Аның балалары да бар, берсе монда, берсе Себердә яши. Мин аларга да мөрәҗәгать иттем. Алар аны хастаханәгә салыгыз диделәр. Шундый җавап кайтардылар. Бу хәлне ничектер яхшыртырга яки аны дәваланыр өчен кайда булса җибәрергә кирәк иде. Кем дә булса аңа ярдәм итә аламы инде, юкмы? Ходили к ней в больницу. Она сказали, положите еще раз. Вот так ответили нам дети. Как-нибудь бы улучшить. Или отправить ее куда-то в больницу, чтобы она полечилась где-то что-то. Или что-то, чтобы кто-то откликнулся на этот вызов. Игорь Мезенцев сүзләренә караганда, ханымга 66 яшь, исеме Зөһрә Паймуллина. 2 ел элек ул аварияга дучар була һәм шул вакыттан бирле аякларына баса алмый, бары тик үрмәли генә. Ни кибеткән, ни даруханәгә, ни пенсия артыннан почтага бара алмый. Яшәү өчен бер генә ысул кала. Ул бер телем ипи сорап күршеләренә ялвару. Сидит, вот дверь открыта, кто проходит, это, ну, бывает, вот поднимается, вот так, здесь на второй этаж поднимается. Некоторые раз бывает, там уже сильно пить хочет, так полтавской ходит, вот, воды просит. А так-то я даю уже, и хлеб там кусочек, там, или батон принесу, или воды полтавской наберу даю. Вот, как быть с ним? Никому не делаю. Вот один раз увезли в больницу вроде, шивая это. Моннан тыш түләмәгән өчен хатын-кызның фатирын коммуналь хезмәтләрдән дә үзгәннәр. Фатирда яктылык та, суда юк. Безнең хәбәрчебез урында ук районның социаль яклау идарәсенә мөрәҗәгать итте. Зөһрә Паймуллинаның шундый аяныч хәлдә булуы турында социаль яклау хезмәткәрләре бездән белделәр. Ярдәмгә мохтаҗ әлмәтленең язмышы белән танышканнан соң аларның җавабы булай булды. В опеку в Альметьевском муниципальном районе поступило сообщение от съемочной группы телекомпании «Луч». 12 сентября специалисты отделения надомного социального обслуживания выехали по адресу. Зухра Мужаитовна находилась дома в нетрезвом состоянии в антисанитарных условиях. Специалистами было предложено вызвать врача-нарколога для дальнейшей госпитализации и необходимого лечения. Зухра Мужаитовна отказалась, так как она не считает себя больной, просто ей хочется выпить спиртного. Также специалисты предложили услуги социального обслуживания или оказать содействие в сборе документов для оформления в дом престарелых. От этих услуг она письменно отказалась, сообщив, что у нее есть муж, с которым она временно не проживает, и 2 сына, которые ее навещают. Бөгелмә районының партия активы лидеры Дамир Фәттахов җирле масса күләм мәгълүмат чаралары һәм блогерлык җәмгыятьчелеге вәкилләре белән эшлекле очрашу уздырды. Әңгәмәнең төп темасы бөгелмәне популярлаштыруга юнәлдерелгән уңай мәгълүмати контент булдыру буенча уртак көч алып бару булды. Тулырак алдагы материалда. Очрашуны формаль булмаган атмосферада, кафеда төшке аш вакытында оештырдылар. Журналистлар, блогерлар, Бөгелмәнең актив халкы бу чарага бик теләп җыелды. Хакимият вәкиле белән күзгә-күз аралашу һәр вакытта да кулай була. Андый очрашулар вакытында яхшы контент та ясап була дип сөйли блогерлар. Дамир Илдус улы хезмәт коллективларында очрашулар үткәрде. Хәзер социаль челтәрләрдә үзләренең шәхси битләрен актив алып баручы журналистлар, җирле блогерлар белән аралашу бара. Бу безнең беренче очрашуыбыз һәм шуны әйтәм, мондый очрашулар кирәк, сораулар күп булыр дип уйлыйм. Сораулар, тәкъдимнәр чыннан да күп булды. Очрашу барышында, мәсәлән, шәһәр юлларында икеләтә тоташ линиялар машина йөртүчеләр өчен зур проблема китереп чыгаруы соравы күтәрелде. Бу теманы Бөгелмә шәһәр порталы социаль бите җитәкчесе Рамил Валиуллин күтәреп чыкты. Встреча. Мәгълүмати очрашу администрация безне ишетсен өчен дә кирәк. Мин һәркемнең әйтер теләге бардыр дип уйлыйм. Кешеләр безгә мөрәҗәгать иткәндә без моны проблемаларны социаль биттә урнаштырабыз, шул рәвешле шишәбез дә. Кешеләр дә кушыла, киңәшләрен дә бирәләр, хакимият җитәкчелеге дә кушыла аннары. Бик кирәкле очрашу бу. Яшь белгечләрне шәһәрдә калдыру мәсьәләләренә дә аерым игътибар бирелде. Бу бурычны хәл итү өчен уку йортлары һәм шәһәр предприятиеләре арасында турыдан-туры хезмәттәшлек механизмы турында фикер алышынды. Бу чара эшкә урнашу өчен тагын да кызыклырак шартлар тудырырга мөмкинлек бирәчәк һәм яшь белгечләргә үз карьераларын Бөгелмәдә төзергә этәргеч булачак. Туган шәһәрне популярлаштыру мәсьәләсе көн кадагында иде.
Кызганычка каршы, шәһәрдә масса күләм чара майданчыгы юк, телевидение юк. Уңай контентны шундук республика федераль каналларына, яңалыклар ленталарына бирү өчен мөмкинлек юк. Начар яңалыклар тиз арада тарала бит. Шуңа күрә Бөгелмә кара спискта тора. Уңай яңалыклар ишетелми. Бөгелмә турында уңай яңалыклар барлыкка килсен өчен уңай контент булдырырга кирәк. Очрашуда катнашучыларның барысы да бер тавыштан әлеге мәсьәләне хуплауларын белдерде һәм конкрет идеяларны тормышка ашыруда үз ярдәмнәрен күрсәтергә әзер булуларын белдерделәр. Ә бу уртак эш нәтиҗәләрен Бөгелмәлеләр һәм шәһәр кунаклары якын арада социаль селтәрләрдә күрә алачак. Айсулу Минибаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 14 сентябрь ise бердәм тавыш бирү көне. Шәһәр һәм авыл җирлекләрендә Татарстан Республикасы рәисен һәм муниципаль депутатларны сайлаулар узачак. Сайлау участоклары иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Якшәмбегә әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунаклары өчен кызыклы программа каралган. Бу хакта алдагы минутларда. Әлмәттә сайлау көнендә барлык тавыш бирүчеләр өчен җәмәгать транспортында йөрү бушлай булачак. Узган елдагыча участокларда сайлаучыларга махсус беләзекләр бирелә. Алар буенча җәмәгать транспортында бушлай йөрү каралачак. Моннан тыш бу көнне сайлауда катнашучылар арасында фото бәйге дә узачак. Аның өчен сайлауларда алган беләзекне киеп, сайлау участогы фонында бөтен гаилә белән фотога төшәргә һәм аны иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр ВКонтакте шелтәрләрендәге үз битегездә «Всей семьей на выборы» Татарстан алга хэштеглары белән урнаштырырга кирәк. Бәйге вакытында бит ачык булырга тиеш. Очраклы сайлау алу ярдәмендә бу бәйгедә 11 смартфон һәм 2 автомобиль уйнатылачак. Шулай ук Татарстанда җәй проекты кысаларында шәһәр халкы һәм кунаклары өчен киң күләмле мәдәни күңел ачу программасы да әзерләнгән. Беләзек буенча кафе, ресторан, спорт комплексларында, кибетләрдә, күңел ачу үзәкләрендә һәм шәһәрнең башка оешмаларында ташламалардан һәм тәкъдимнәрдән файдаланырга мөмкин булачак. Шәһәрнең сайлау участокларында сәламәтлек нокталары эшләячәк. Анда һәр сайлаучы үз сәламәтлеген тикшерә, бушлай медицина консультацияләре алып вакцинацияләнә алачак. Әлмәт районында сайлаучылар өчен 115 сайлау участогы ачылачак. 53 участок авыл җирлекләрендә, 62-се шәһәрдә. Шулай ук бу көнне 16 сәгатьтән 21 сәгатькә кадәр Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге мәдәният һәм ял паркында Татарстанда җәй проекты кысаларында әйдә паркка бәйрәме узачак. Программада иҗади остаханәләр һәм интерактивлар, шәһәр һәм район коллективлары чыгышлары, Вегас төркеменең дәртле кавер җырлары, Джаз Брас тынлы бандасының драйвы һәм Татарстан Республикасының ат казанган артисты Әнвәр Нургалиев чыгышы. Масса күләм спорт чаралары күптән инде шәһәр мөхитен үстерүнең тәргишенә әверелде. 13 сентябрьдә Әлмәт янә Татарстанның спорт үзәгенә әйләнәчәк. Бу көнне Татнефть Әлмәт ярым марафоны узачак. Бу вакыйга бөтен Россиядән килгән йөгерүчеләр арасында популярлык казанды. Мондый масштаблы чараларны оештыру шәһәр үсешенә күп планлы йогынты ясый. Кече бизнесны кунакханә һәм ресторан секторыннан алып хезмәт күрсәтү өлкәсенә кадәр стимуллаштыра. Халыкта сәламәт гадәтләр формалаштыра һәм җәмгыятьтә бердәмлек хисен ныгыта. Масса күләм мәгълүмат чараларының туристларның һәм инвесторларның игътибарын җәлеп итә. Әлмәтне федераль һәм халыкара танылуның яңа дәрәҗәсенә күтәрә. Ярым марафон уздыру көнендә иртәнге 6-дан 16 сәгатькә кадәр шәһәрдә транспорт хәрәкәте схемасы вакытлыча үзгәрәчәк. Автомобильчеләрдән маршрутларны алдан планлаштырып, вакыт чикләүләрне аңлап караулары сырала. Хезмәткәрләр инициативасы масштаблы сауыктыру проектына әверелгән. Татнефть профсоюз үз әгъзаларының үтенеченә җавап биреп, Цигун традицион Кытай гимнастикасы буенча онлайн дәресләр үткәрә. Онлайн форматы тиз арада Татарстаннан читкә чыкты. Онлайн дәресләр бөтен Россияны кулачларга мөмкинлек бирде. Илнең төрле почмакларыннан шул исәптән Мәскәү, Түбән Кама, Казан шәһәрләреннән кушылган кешеләргә сәламәтләндерү практикасы белән шөгыльләнергә мөмкинлек бирде. Слегка сгибаем колени и начинаем вот так вот потихонечку встряхиваться. Онлайн шөгыльләнү мөмкинлеге булса да, гадәти булган төре форматта килүчеләр дә бихисап. Профсоюз әгъзалары төшке аш вакытында ял итү урынына үзләренең сәламәтлекләрен ныгыту максаты белән 30-40 минут вакытларын бүлеп биргә булган. Даими рәвештә гимнастика белән шөгыльләнүчеләр инде нәтиҗәсендә күргәлгергән.
Максималь эффект бар нәрсәне онытып, үз эшеңә киткәндә тойгылар аша ирешелә. Тәҗрибәле практикалаучылар цигонның төп принцибын шулай тасвирлый. Алар арасында Рамиль Шариев, ул сәламәтләндерү системалары белән 10 елдан артык шөгыльләнә. Әттәнч Жуншань цигоны стиле белән 3 елга якын. Бу чараларны Татнефтьнең һәм профсоюз җитәкчеләре үзләренең эшчеләр өчен кайгырту мәсьәләсе белән менә шуны тәкъдим итәләр. Чөнки минем әйтәсем килә 3 елдан артык менә бу практика белән цигун белән шөгыльләнәм. Һәм аның файдасын бөтен яктан күрәм. Файдасы әйтик сәламәтлек өчен бик нык, аның сәламәтлегенә әйтик тәң генә түгел, аның фикерләү йөрәк әйтүем җан. Сәламәтлек минемчә инде 3 яктан була. Беренчедән фикер, баш ничек ул, йөрәк ничек, җаныбыз һәм тән. Актив үткәрелә торган онлайн дәресләр төрле почмаклардагы хезмәткәрләрне кылычларга мөмкинлек бирә. Әмма күпләрнең сүзләренә караганда, нәкъ менә төркемле дәресләр иң яхшы нәтиҗә бирә. Даими шөгыльләнү һәм сәламәтләндерү практикалары хроник авыруларны җиңәргә ярдәм итә, иммунитетны һәм организмның гомуми тонусын күтәрә. И эффективность как раз и зависит от регулярности. Да? То есть это все как в жизни. Мы кушаем 3 раза в день чаще всего, да? Вот. Поэтому заниматься лучше каждый день. Почему? В чем эффективность? Эффективность в том, что цигун имеет накопительный эффект. Ты день позанимался, приобрел. День не позанимался, 10 дней потерял. Ну, так говорят философы на Востоке. Хезмәткәрләрнең иминлеге турында кайгырту проектлары аерым шәхесләргә дә, тулы бер оешмаларга да сизелерлек нәтиҗәләр китерә торган кирәкле проектлар икәнен дәлилли. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.